Исәнмесез, кадерле тамашачылар, сәлем сәнгать сөйчеләр. Эфирда атналык йылдызлык мизгилләре тапшыруы һәм аның созвездие йылдызлык фестиваль хәрәкәте вакыйгалары хронологиясын тапшыручы махсус проект. Дуслар, минем сезнең өчен бер шатлыклы хәбәрем бар. Әйтимме нинди? Без тарихка юл тотабыз. Әйдәгез, алга. Бүген созвездие йылдызлыкның 6-нчы фестиваль сезоны турында сүз барачак. Димәк, телекраннар каршына якынрак без нәкъ менә 2006 елда катнашучы йылдызчыкларыбызны чакырабыз. Якынрак килегез. Шулай итеп, 2006 ел. Татарстан Республикасында ул әдәбият һәм сәнгать елы дип игълан ителде. Әдәбият һәм сәнгать Татарстан халыкларының бай мәдәни потенциалын ачып җибәрде. Республикабыз күп милләтле халыкларын берләштерүгә ярдәм итүче уникаль иҗади мирас булдырды. Шулай итеп, бик дөрес әйтте Татарстан Республикасы президенты. Нәкъ шуңа күрә дә инде, дуслар, фестивалебезнең катнашучылары үз чыгышларында бөек композиторларыбыз, бөек шагыйрьләребезнең шигырьләренә иҗат ителгән музыкаль материалны кулланырга тырыштылар. Давыллар дашты, ал яулыгы, бәлки табалар сан ишкәгә. Sevim ayda yeriken Altı buranıla salıkını kıştamın Eleyni de sanıdı ağaçlar sayıra Memre peşilek pişiken şeydeme Binesi yukarıda yeriken Barğanı seyir Sen şırılavanım ağılı şırdanım Oyğa jilemine sinsiz itti Diren yara soldu canıma İnden işe yıllar ödep gitti Kütüp yeşim dünyada Ut yolqını üzüdüğüm erin Ne bilsen desin Yaşav kaderin şatlanıplar Koynup kırığını yoksun amın Sine Ел сайын фестивальдә катнашучыларга, тамашачыларны һәм жюри әгъзаларын шаккаттырырга авыррак. Идеялар өчен илһам, эшләү өчен көч кайлардан гына алырга? Бу сорауларга минемчә тик катнашучылар һәм аларның педагоглары гына җавап бирә ала. Чөнки аларның барысы да килеп чыга бит. Ачыктан ачык әйткәндә, 2006 елда
балаларга жеңүү үчүн тырышырга айрым стимул да барлыкка келди. Барлык жеңүүчүлөр алган призлардан һәм бүләкләрдән тыш, биринчи дәрәҗәдәге лауреатларга Татарстан Республикасы указы нигезендә айрым махсус дәүләт стипендия да тапшырылды. Шуңа күрә җырлар да матуррак булырга тиеш иде, биюләр дә күңеллерәк. Матур булган, минеш Аллаһыга көчкә җибәрде. Мин сорап та тормадым. Уйный Гали. Фестивальдә без төрле районнар вәкилләреннән дуэтлар төзергә яратканыбызны сез инде беләсез. Әмма ләкин бу егетләр кызларга бергә җыелып Россия сәнгать театр институтына ГИТИСка беренчеләрдән керергә насип булды. Һәм инде алар Татарстанның саф, якты, чиста, искиткеч сәләтле балалар яши торган республика статусын мәңгелеккә теркәп куйдылар. Чудеса и грезишь ими наяву, мелькает время на часах, как листья падая в траву. И в ожидании своем лежишь жемчужиной на дне, но есть волшебные слова. Поверь мне, ничто не может быть чудесней волшебной песни этой, что звучит тогда, когда два сердца бьются вместе и навсегда. Ты ждешь уже который год, и в этом нет твоей вины, а для бессменных работ ты просто спишь и видишь сны. И в ожидании
2006 елның июлендә Санкт-Петербург шәһәрендә узган Большая Восьмерка башлыклары очрашуында Россиянең иң яхшы 40 иҗтимагый проектлары тәкъдим ителде. Һәм шул проектлар арасында, дуслар, Созвездие йолдызлык иң лаеклы урын алып торды. Ә бу фестивалебез хәрәкәтенең копилкасына тагын бер җиңү. Когда за окном подкрадется рассвет, я войду в этот дом, где тебя больше нет. Я оставлю цветы на столе у окна и скажу, это ты и моя весна. Оле, оле, это просто слезы. Оле, оле, и никак нельзя понять. Оле, оле, плакать несерьезно. Оле, оле, если я вернусь опять на твои осколки лета, далеко и близко где-то расстояние от солнца до луны. И я парил дыханием ветра, далеко и близко где-то, унося твои тревоги до весны. Оле, оле, это просто слезы. Оле, оле, их никак нельзя понять. Оле, оле, плакать несерьезно. Оле, оле, если я вернусь опять. Оле, оле, это просто слезы. Оле, оле, их никак нельзя понять. Оле, оле, плакать несерьезно. Оле, оле, если я вернусь опять. Әле генә экраннар аша сезгә нәкъ менә шул очрашуны үз күзләре белән күргән Михаил Урецкий карады. Дөресен әйткәндә, фестивальгә карата чит илләр вәкилләре тагын да күбрәк кызыксыну белдерә башладылар. Мәсәлән, француз музыканты Space төркеменең лидеры Дидье Мурани, Алена Ахметова белән Александра Бушуева дуэты чыгышын бик югары бәяләде. Ул хәтта дуэтның бер солисткасына үзе белән гастроль турларына барырга тәкъдим итте. Тик Алена тәкъдимне кире какты. Ул Туган Республикасына тугры булып калды һәм бүгенге көндә дә бик яхшы итеп иҗат итә. Qui voit tout, regardez-nous, regardez-vous dans nos maisons coule un poison qui a un nom, la haine, comment se prendre vos âmes, la haine, qui vous fait juge, vous condamne, la haine, j'elle va brûler dans vos yeux, la haine, qui fait de vous d'un malheur, je hais la haine. Voulez-vous, je n'ai pour vous que du dégoût. Pourquoi faut-il que dans cette nuit qui a un homme, la haine, un homme de père, un homme de fils, la haine, qui fait de nouveaux complices, la haine, c'est le courage de mon coulage, la haine, la sœur de l'amour mi qu'on cache, une mélodie pour toutes ces nuits, à vous entendre sans comprendre, vous en oubliez pas le plaisir, le seul qui compte, c'est la haine. Regardez-vous, elle vous enchaîne, cette putain de peine
Фестивальның ачыклык принцибы ел сайын үтәлде һәм бүгенге көндә дә үтәлә. 2006 елда катнашу мөмкинлегеннән Ульяновскның Экситон бию төркеме бик яхшы файдаланды. Аларның чыгышлары шул кадәр уңышлы иде ки, алар Ульяновска Экситон малайлары һәм кызлары Гран-при кубогын тотып әйләнеп кайттылар. Штиль, ветер молчит, упал белой чайкой на дно. Штиль, наш корабль забыт, один в мире скованным сном. Между всех времен, без имен и лиц, мы уже не ждем, что проснется бриз. Штиль, сходим с ума, жара под плечом острой, смерть одного лишь дня, и мы вернемся домой.
Татьяна Балобанова да яхшы тәсирләр калдырды. Вокал номинациясында Гран-при кубогын алды да, безнең өчен якты ут булып калды. Мин хәзер аның тормыш юлы булып иҗатны сайламау турында әйтәм. Тик шулай да яхшы хатирәләр өчен без аңа бик тә рәхмәтле. Һәм инде Туган Республикасына безнең белән сирәк булса да очрашу өчен әйләнеп кайтыр дип ышанабыз. В конце тоннеля яркий свет слепой звезды. Подошвы на сухой листве оставят следы. Еще под кожей бьется пульс, и надо жить. Я больше, может, не вернусь, а может, я с тобой останусь. Останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыханием ветра. Останусь снегом на щеке, останусь светом вдалеке. Я для тебя останусь светом. Там-да-да-дам, там-да-да-дам. В конце тоннеля яркий свет, я иду по выжженной траве, по тонкому льду. Не плачу, я боли не боюсь, ее там нет. Я больше, может, не вернусь, а может, и я с тобой останусь. Останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыханием ветра. Останусь снегом на щеке, останусь светом вдалеке. Я для тебя останусь светом. Останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыханием ветра. Останусь снегом на щеке, останусь светом вдалеке. Я для тебя останусь светом. Күпме бөек исемнәр бүләк итте безгә Татарстан. Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Натан Рахлин, Александр Ключерев, Галиәскәр Камал һәм башкалар. Һәм 2006 ел әдәбият һәм сәнгать елы. Бу бөек шәхесләрне искә алу елы булды. Һәм минем исемә Муса Җәлилнең барыбыз өчен дә таныш булган Сәгать шигыре төште. Тик мин аны бераз үзгәртәм. Сәгать суга дан-дан, хәбәр итә таңнан. Тапшыруыбыз ахырына бер бик матур чыгыш калган.
тапшыруыбызның нәтиҗәсе буларак Габдулла Тукай шигыре сүзләре искә төшә. И сабыйлар, эшләгез сез. Иң мөкатдәс нәрсә эш. Эш агачы һәр вакытта бик юмарт китерер җимеш. Очрашканга кадәр исән-имин булыгыз. Пока-пока.